Ульян шәһәренең әлеге 2 районында да татарлар күпләп гомер итә. Өлкән мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин белдергәнчә, бүген шәһәрдә 12 мәхәллә теркәлгән. Шулай да мәчетләргә кытлык бар әле. Мәчет бит күпме булырга тиеш дигәч шәһәрдә сорасалар, аны беренче бер манарадан икенче манарга күренергә тиеш. Поэтому бу шәһәребезгә ләзрәк тә була. Ну, альхамдулилlah, шөкер, Аллаһтан рәхмәте белән бу урында Засвияжский бу участокта мәчет басыр өчен 10 ел кешеләр тырыштылар. Бу бинаны татарларга моннан 1 ел элек биргәннәр иде. Шул вакыт эчендә җылылык, электр системасын яңартканнар. Бүген менә мәхәллә халкы тәкбир әйтеп, мәчет яңкырмасына 3,5 ай кую тантанасына җыелган. Элек бу бинада зур сәүдә үзәге була. Дөрес, бүген дә аның икенче ягында һәр төрле сәүдә нокталары, офислар эшләп тора. Ә бинаның бер ягындагы 280 квадрат метр мәйданны алып торган берничә бүлмәне районның татар автономиясе белән мөфтияткә бирәләр. Әйтергә кирәк, түләүсез. 1 ел эчендә милләттәшләребез бергә җыелып ремонт ясаганнар. Без бу авырлыкларны җиңеп чыгып бүгенге көнгә Аллага шөкер. Җөп җылы идәнебез, 2 элеваторыбыз Асташынырга идәнебездә җылы, монда да җылы керттек, анда да тәртип салдык, ясадык. Планнарыбыз алда тагы да күбрәк Алла теләсә. Ярым айлар куелып, намазлар укылгач, күптән көтелгән бәйрәм Корбан ашы мәҗлесендә дәвам итте. Ә шәһәрнең Идел арты районында мәхәллә җитәкчелеге белән мөселман хатын-кызлары район администрациясендә агымдагы елга эш планы һәм сентябрь аенда узачак бөтен Россия халык санын исәпкә алу, мәчетләрдә татар телле дәресләрен оештыру кебек шундый мөһим мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Башта хәрефләрне өйрәнгән идек. 2 ел уже укыдык. Безнең Гөлшәһидә ханым укыта билер мәдрәсәсеннән. Безгә бик катыда эше хәзер инде Ясинне укып бетердек. Аллага шөкер. Хәзер инде үзебезнең менә шушы пандемия вакытында бераз генә килмичә тордык. Ну хәзер яңадан укый башлыйбыз Алла берсә. Бүген Россиянең 45 төбәгендә эшләүче мөселман хатын-кызлар союзының моннан 4 ел элек бер бүлекчәсе Ульяновскида да оешкан иде. Безнең программа бар, шул программа нәтиҗәсендә без бик күп эшләргә тырышабыз, җитешергә һәм инде милли кием булсынмы, яучылар булсынмы, һәрбер проектны да тырышып алып барабыз Аллаһның рәхмәте белән. Әлеге оешма барлыкка килгәнче дә өлкәнең танылган җәмәгать эшлеклесе Асия ханым Мөлекова татар хатын-кызлар белән актив эш алып бара иде инде. Абысайларның конкурсларын үткәребез, Алла бирсә, ничегрәк үткәрергә вәгазьләрне, ничек эшләрне тәрбияләргә кирәк, күбрәк тәйинле бигрәк тәрбия темасына, аннары мәҗлесләрдә ничек үткәрергә кирәк, күп сүзләр булмасын. Төрле сорауларга ничек җавап бирергә, безнең максатыбыз шул инде. Бүгенге чарада Казан кунагы Бөтен Россия мөселман хатын-кызлар союзының Ульяновск бүлекчәсе рәисе Асия ханымга абыстай дигән махсус статус бирелү турындагы рәсми таныклыкны да тапшырды. Очрашу район мәктәпләрендә укучы балалар әзерләгән концерт белән тәмамланды.